Йөрәгебез бар бөекнең шын асылы дип язган гениаль композитор Людвиг ван Бетховен. Шын күңелдән башка укытучы эше мөмкин түгел. Бу хакта бүген тапшыруыбызда сөйләшербез. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Һәм бүген тапшыруыбызда күмәк эш. Казанда татар теле ел укытучысы кем булды? Гүлия Наилевна минем яраткан укытучым. Аның дәресләренә мин теләп йөрим. Бергәләп җырларга. Республиканың иң яхшы тәрбиячесе ни өчен балалар бакчасына эшләргә китте? Коткаручылар алга, Түбән Кама укучылары нинди гамәл кылды? Казанда ел укытучысы бәйгесе узды. Җиңүне 119-нчы мәктәпнең тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Алексей Четверкин яулады. Хәзер инде Казан исеменнән бәйгенең республика этабына күчә. Аның турында без алдагы программаларда сөйләрбез. Бүгенге репортажның герое Гөлия Мисалова. Ул башкаланың татар теле һәм әдәбияты укытучылары арасында иң яхшысы дип танылды. Ул Авиатөзелеш районының 33-нче номерлы гимназиясендә эшли. Аның дәресенә мәктәпкә Надия Кадырова барып кайтты. Исәнмесез, хөрмәтле укучыларым? Исәнмесез. Балаларыбызның, халкыбызның киләчәге укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә. Шуңа күрә кеше тормышында укытучының роле һәм урыны бәяләп бетергесез. Ул бар яклап үрнәк. Ел укытучысы конкурсының иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы җиңүчесе Гөлия Наил кызы Мисалова нәкъ шундый үрнәк укытучы. Һәр укытучы бу конкурс аша узырга тиештер дип уйлыйм, чөнки ул ниндидер бер ноктага килеп җиткәч, шушы конкурска катнашып карарга тиештер, минем фикеремчә, һәр укытучы, чөнки бу укытучы бик күп әйбер бирә укытучы өчен. Ул тәҗрибә, иң беренче чиратта, ул белем һәм шулай ук тагын ниндидер яңа үрләргә, яңа мөмкинлекләр ачып җибәрә укытучы өчен. Гөлия Мисалова 2005 елны Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының татар теле филологиясына укырга керә. Укып бетергәч тә 2010 елны Казан шәһәренең 33-нче гимназиясына эшкә урнаша. Укытучы ул һөнәр генә түгел, ул яшәү рәвеше. Гөлия Мисалова укытучы булу өчен тугандыр да мөгаен. Өлкән сыйныфларда медицина, журналистика юнәлеше турында уйланса да, укытучы һөнәре барыбер якынрак булып чыга. Чөнки бала чагыннан ук уенчыкларын тизеп куеп аларга дәресләр биргән. Әти белән әни минем ничектер укытучы булырга укытучы булуымны теләделәр кебек, алар аны хупладылар кебек, алар миңа кичкенә вакытта ук кара такта һәм акбур әзерләп бирделәр. Һәм мин шунда рәхәтләнеп яза уйлап куелган уйдырма балалар белән, чын балалар түгел инде, курчакларны утыртып шулай укытып уйный идем. Менә ул ничектер миңа табигый сәләт буларак бирелгәндер дип уйлыйм. 10 елга якын эш тәҗрибәсе булган укытучы һәр дәресен җанлы, үзгә, балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып уздыра. Тырышлыгы юкка түгел, балалар татар теле укытучылары турында бары яхшы фикердә. Миңа әдәбият дәресләре ошый, чөнки без төрле әсәрләр үтәбез анда, төрле анализлар ясыйбыз. Гөлия Наилевна минем яраткан укытучым. Аның дәресләренә мин теләп йөрим. Зур уңышларга бары яраткан эшеңдә эшләсәң генә ирешеп буладыр шул ул. Чөнки үргә менү өчен күпме көч, вакыт сарыф ителә. Үз эшенең остасы булган белгечләрне хезмәттәшләре генә түгел, җитәкчеләре дә гел югары бәяли. Это человек очень целеустремленный. Ул бик максатчан кеше, үзенең имиджы белеме өстендә бик күп эшли торган кеше, бер кайчан да туктап тормый. Гөлия Наил кызы әйләнә тирәдәгеләре белән дә яхшы дустана мөнәсәбәт тудырган. Мәсәлән, белем бирү методлары тагын да үтемле булсын өчен башка телләр укытучылары белән берлектә яңа укыту усуллары куллана. Югары сыйныф укучылары да Гөлия Мисаловадан еш кына киңәш сорап киләләр. Гөлия Наилевна безнең мәктәптәге иң шәп укытучыларның берсе. Аның дәресләре һәр вакыт күңелле һәм белемле форматта узалар. Гөлия Наилевна бездә татар теленә ярату ятты. Ул яшь, матур һәм бик шәп укытучы. Без татар теле дәресләренә көтеп алабыз.
Героебезнең ирешкән уңышлары бик күп, ләкин иң кадерлесе ел укытучысы конкурсыдыр. Эшләү дәврендә бу конкурста педагогик дебют номинациясендә үз көчен сынап карарга да өлгергән булган инде. Әлбәттә, шул тәҗрибәдә иң яхшы татар теле укытучысы номинациясендә җиңүгә үз өлешен керткәндер. Мин ничектер җиңү турында уйламадым да. Миңа калса, җиңү турында уйлап түгел, ә укытучы үзе табигый булып калырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки төп хезмәте укытучының ул белем бирү, ул балалар белән эш. Әгәр дә син шул үзеңдә булган табигыйлекне саклап кала аласың икән, балалар белән чын күңелне биреп күңелдән эшлисең икән, менә аның нәтиҗәсе һичшиксез булачак. Гөлия Наил кызы уйлавынча, уңышка ирешү өчен күп укырга, профессионал яктан караганда күп эзләнергә һәм үзеңне башка яктан ачарга да кирәк. Укытучы булу җиңел түгел. Шул ук вакытта алар мәңгегә хәтердә уелып кала торган олы затлар. Хезмәттәшләре арасында иң яхшысы һәм дә балалар арасында иң яхшысы кем икән дип сорасагыз, ел тәрбиячесе 2020 Республика һөнәри осталык бәйгесе җиңүчесе Юрий Шулятьев булыр. Бөтен Россия бәйгесендә Татарстан данын яклап, ул илнең 15 иң яхшы тәрбиячесенең берсе булды. Юрий Шулятьев сирәк очрый торган кеше, ир педагог булып, мәктәпкә дә түгел, ә балалар бакчасында эшли. Анда ул тәрбияче дә, музыка хезмәткәре дә. Юрий баянда уйный, балалар теләп җырлар өйрәнә, сценкалар әзерли, музыка тарихын өйрәнә, чын эстетик үсеш алалар. Бөтен Россия бәйгесенә ныклап әзерләнергә туры килсә дә, педагог балалары турында онытмады. Язгы бәйрәмгә дә ул балалар белән бергә кызыклы программа әзерләде. Балаларның тәрбиячеләренә карата мәхәббәтен Гөлия Насыйбуллина күрде. Нәүрүз килә Нәүрүз, бу татлы сүз, яз дигән сүз, яшьлек дигән сүз. Казан шәһәренең 311-нче балалар бакчасында бүген яз бәйрәме. Балалар рәхәтләнеп, җырлап биеп күңел ачалар. Балачак бик күркәм вакыт. Сизгер тәрбиячеләр җитәкчелегендә балаларның бәйрәмдә катнашулары аларга кече яшьтән үк иҗади юнәлештә үсәргә, талантларын ачарга ярдәм итә. Мондый кызыклы бәйрәмнәргә әзерлек аша балалар үзләрен күрсәтә ала. Приказ черемухи цвести, крапиве быть не злой, дождю дорожки подмести серебряной метлой. Биредә Нәүрүзне генә түгел, башка бәйрәмнәрне дә даими рәвештә үткәреп торалар. Өлешенчә мондый чаралар аша балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләнә. Чөнки бакчада татар телен өйрәнүгә аерым игътибар бирелә. Туган тел көне, Сабантуй, Габдулла Тукайның туган көне, булар барысы да туган теленә кызыксыну уяту өчен үткәрелә. Бәйрәм кысаларында балалар милли җыр биюләр, уеннар, киемнәр, уен кораллары белән таныша. Балаларны тәрбияләүдә һәм төрле яклап үстерүдә балалар бакчасы коллективы зур роль уйный. Бакчаның музыкаль җитәкчесе 2020 елның ел тәрбиячесе һөнәри осталык республика конкурсының җиңүчесе Юрий Шулятьев. Аның балалар бакчасындагы һөнәри юлы очраклы рәвештә генә башланып китә. В 2011 году учась в консерватории. 2011 елда консерваторияда укыганда балалар бакчасына музыка җитәкчесе кирәк булуы турында белдерү күрдем. Шалтыраттым. Гөлсинә Җавидовна балалар бакчасы мөдире миңа "Ирод, балалар бакчасына гадәти булмаган хәл килегез" диде. 2011 елның 30 октябреннән минем музыкаль җитәкче буларак карьерам башланып китте. Беренче вакытта эшләве җиңел булмады ди ул. Укыту методикасына да балалар белән эшләү үзенчәлегенә дә баштан алып өйрәнергә туры килә аңа. Балалар бакчасы коллективы ярдәме белән ул эшкә кушылып китә. Кечкенәдән музыка белән кызыксынуы эшен яратып башкарырга мөмкинлек бирә. Когда я учился в школе, я пошел в музыкальную школу. Мин мәктәптә чакта ук музыка мәктәбендә укый идем. Музыка миңа бик җиңел бирелә иде. Шуңа күрә коллективка да укырга кирдем, тромбонда уйнарга. Аннан соң консерваториядә укуымны дәвам иттем. Үзенең дәресләрен Юрий Шулятьев татар сүзләрен кушып уздыра. Шулай итеп махсус татар дәресендә өйрәнелгән сүзләрне балалар уен формасында кабатлап истә калдыралар. Тәрбияче әйтүенчә, нәкъ менә уйнау рәвешендә яңа белемнәр җиңел үзләштерелә. Син нишлисең? Мин из Майнкрафта Кощей Бессмертный эшли. Без Юрий Александрович белән уйныйбыз, күңел ачабыз. Ул безнең белән татар телендә сөйләшә. Юрий Александрович белән барсы да күңелле үтә. Без аны яратабыз, аның һәр вакыт яхшы фикерләре күп.
Ел тәрбиячесе исеменә лайык булган Юрий Шулятев балалар белән бик теләп эшли. Балаларның нәтиҗәләрен күрү аның эшендә зур этәргеч булып тора. Чөнки үз эшчәнлегенә барлык көчен һәм җанын салып эшләгән очракта ул һичшиксез канәгатьләнү китерә. Балалар өлкөннәргә ярдәмгә килә. Тормышта мондый очраклар да була. Түбән Камада яшүсмерләр йортны янгыннан коткардылар. Коткару операциясе турында Нияз Рахман кызыклы тәнәфес автор сәхифәсендә сөйләп үтәр. Салам дуслар, бер атна вакыт сизелмәдә үтеп киткән. Үзе машина ремонтлый, үзе җырлый, Гретага һәйкәл куйганнар. Булар һәм башкалар хакында алдагы минутларда сөйләшербез. Шалуда башкорт телен өйрәнә башлаячаклар. Сез дөрес ишеттегез, автоколаның 11-нче номерлы мәктәбендә башкорт теле дәресләре барлыкка киләчәк. Директор Елена Масалкова сүзләренә караганда, аларның бу эшне тормышка ашыру өчен барлык мөмкинлекләре дә бар. Сыйныф бар, югары дәрәҗәдәге тәҗрибәле укытучы да, барлык шартлар тудырылган диләр мәктәптә. Директор сүзләренә караганда, Шалуда яшәүче бик күп кенә башкортлар балаларын үз туган телләрен өйрәтүне сорап мөрәҗәгать иткән була. Хәзер исә 1-нче сыйныфны туплау буенча сөйләшүләр бара икән. Нәрсә дисем, сөйләшсеннәр, аралашсыннар, рәхәтләнеп башкортча. Оформление, которое вы можете здесь видеть, да, посмотрите, оно представлено Министерством образования и науки Республики Башкортостан. Әмнә татар теленә хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләрне өйрәнергә чакыралар. Казанда 5 апрельдән шундый махсус курслар башланып китә. Бер ай дәвамында атнага 2 тапкыр 10 дәрес узачак оештыручылар. Программа үзе 3 бүлектән тора. Кунакхана өлкәсендә эшләүчеләр өчен, җәмәгать туклануы һәм күпләп сату тармагында эшләүчеләр өчен. Дәресне бүгеннән үк башлыйлар. Исәнмесез, рәхим итегез, ашларыгыз тәмле булсын. Бездә иң яхшы товарлар дип кенә калмасын иде. Башка сүзләрдә өйрәнсеннәр. Ярдәмгә килүче яшүсмерләр, алар янгын сөндерүчеләр килгәнен көтеп тормый. Әлеге хәл Түбән Камада була. Бер төркем балалар майданчыкта уйнаганда биредәге йортларның берсендә янгын чыкканын күреп алалар. Балалар беренче катка төтенли башлаган балконны ялкын камап алудан коткара. Олараклар шунда ук сикереп керәләр, кар белән төтенне сүндерә башлыйлар. Кечкенәләр исә урамдан булыша. Әфәрин балалар, кемнеңдер фатирын кызыл әтәчтән коткарып калганнар бит. Грета Тунбергка һәйкәл куйганнар. Англияның Уинчестер университеты территориясында яшь табигать сагында торучы кызның сыны хәзер барлык студентларына каршы алып тора икән. Һәйкәл Гретаның параметрларына туры килә. Аның бәясе 24 мең фунтка төшкән. Менә бит әле мәктәпкә йөрмәү, табигатьне саклау һәм үз фикереңне белдерү шундый зур популярлык алып килер дип кем уйлаган? Булдыра бит кызы, я. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. Чиләбе шәһәрендә яшәүче автослесарь татар егет Альберт Галимов TikTok йолдызына үрелә. Башта ул эштә тәнәфес вакытында үзләренең коллегалары өчен генә җырлый. Тик хезмәттәшләре аның бу талантын башкалар да күрергә тиеш дип саный һәм интернетка чыгара. Хәзер Альбертның инде үз фанатлары барлыкка килә. Җыр белән мавыгу юкка түгел. Егет җирле мәдәният көллиятенең халык җырлары бүлеген тамамлый. Менә бит Евровидениягә кемне җибәрергә кирәк булган. Потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе иде. Бүгенгә менә шулар. Очрашырбыз. Сезнең кызыклы комментарийларыгызны безгә программа аккаунтларына җибәрегез. Шунда ук барлык тапшыруларны да карый аласыз. Үз-үзеңә ышанмасаң, гаҗәеп шәхес була алмыйсың. Француз язучысы Анна де Бальзак шулай дип әйткән. Үзегезгә ышаныгыз, бар ниятләрегез чынга ашар. Сау булыгыз.